Буатта, Борай районында кургандар табылган. Исегезгә төшерәбез, Кузеев исемендәге этнология тикшеренүләре институтының Көньяк Урал археологик мирасы бүлеге хезмәткәрләре проектты тормышка ашыруга Ватан тарихы фондының $500 000 грантын отты. Тәүге этапта проект авторлары тарихка, археологияга арналган кызыклы лекциялар, семинарлар оештырга, әлеге мәлдә Бостанай авылы эргәһендә казу эшләре бара. Тулырак киләһе язмалар. Вот видите, он очень тонкостенный, у него очень такой изящный, тонкий орнамент. Археологик экспедиция барышында белгечләр ярыйгына табыштарга юлыга. Тимер кисәктәре, көршәк янсыктары, металлдан эшләгән бидәвестәр, борынгы кеше һөяктәре менән янәш ята. Тарихчылар фаразлавынча, Бостанай авылында каберлекләр казу эшләре барышында табылган артефактлар безнең эренең алтынчы буатына карай. Күпселек Бахмутина культура, Бахмутина мәдәнияте халыктар яшәгән 6-нчы, 7-нче, 8-нче буаттарда. Әмма шул уларның ареалы исендә без яңа бер каберлек күрәбез. Бу каберлек Кушнаренко халкы менән, Кушнаренко мәдәнияте менән бәйле. Шуның өчен безнең өчен бик кызыклы. Борынгы кешеләрнең һөяктәрен, бидәвестәрен кадаганда археологлар йөрдең беренче катламын алгас, аяк киемнәрен сисеп эш итә. Былы сул эт калдырмаска булышлык итә. Уңнан табылган артефактлар фотога төшерелә. Ирекмәндәргә археологик экспедицияләрдә катнашу зур яуаплылык өстәй. Милли яшьтәр театры актеры Салават Юлдашбаев яңа мизгил асылганга тиклем эзләнү эшләрендә катнашып, тарих төпкелен барлай. Безнең тукымдарды дип әйтик микән өйрәнәбез. Безнең ата-бабаларда монда нимәләр булган? Нимәләр ниндәдер һорауларга җаваплар табарга була. Шуңа күрә, менә әйткәндәй, керамикала орнаментлар безнең вакыттагы менә башкорт символларына, орнаментларына саккына охшаган дип әйтергә була. Быел ер астында буаттар буе хакланган кумарткаларны эзләү максатында Башкортстанга Көньяк Уралдан да археологлар килде. Венгрия галимнары озак еллар дәвамында башкорт һәм венгрлар арасында уртак тамырларны эзләй. Корни венгерского народа. Венгр тамырлары Көньяк Уралдан килеп сыккан дигән фараз бар. Без Башкортстанда 4-нче тапкыр. Башкортстан Венгрия дуслыгы 2000 елларга барып тоташа. Археологик эзләнүләргә безне дә сакыргаз, шатланып риза булдык. Яшьтәр гыйльми мәктәбе проекты сектарында оештырылган экспедициялар 20-нән ашу кеше катнаша. 2 адына дәвам итәсәк казыну эшләре елдан бара. Ялан шартларында эшләү һәм гыйльми эзләнүләр үткәрү ирекмәндәрдә сызамлыкка һәм бердәмлеккә һанай. Экспедиция барышында яшьтәр палаткаларда яшәй. Гөлназ Хәсәнова, Роберт Дәүләтбердин, яңалыктар, Борай районы.